21 февраль халыкара туган телләр көне. Шуның айдан республикада туган тел атналыгы дәвам итә. Татарстан радиосының иртәнге туры эфир тапшыруы атналык барышындагы чараларга туган телебезне куллану даирәсен арттыру мәсьәләләренә багышланды. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин шулай ук институтның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елындагы эш юнәлешләре, мәгариф оешмалары белән элемтәләр турында да сөйләде. Радио тыңлаучыларның тел буенча актуаль һәм четерекле сорауларына да җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ким Мөгаллимович. Туган телләр халыклар бердәмлеге елында институт эшчәнлегенең төп юнәлешләре нинди? Туган телләр мәсьәләсенә килгәндә безнең институтында һәр вакыт җаваплы, ул шуның белән яши, бу безнең яшәү рәвешебез. Ел дәвамында без туган телләр мәсьәләсенә яңача якын килергә, яңа эзләнүләр булдырырга, һәм инде республикада яшәгән, төпләнеп яшәгән, гомумән республикабыз күләмендә гомер кичергән барлык халыкларның да телләренә, гореф-гадәтләренә һәм инде милләтләрнең бергә яшәү мәсьәләләренә игътибарны арттырырга тиешбез, һәм инде ул иң тормыш өчен мөһим мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә безнең институтта әлеге мәсьәләгә олы игътибар бирә. Фәннәр академиясына караган барлык институтлар үзләренең эшчәнлекләре белән җәмәгатьчелекне таныштыру, икенче яклап инде киләсе үзебезнең максат бурычларыбыз турында сөйләшү. Туган телебезне куллану даирәсен арттыруда нәрсәләргә аеруча игътибар итәргә кирәк? Нәкъ менә татар теленең яшәү рәвешен үзгәртү, аның кулланылышын киңәйтү, монда инде фән дөньясына да турыдан-туры карый. Ягъни инде без татар телендә фәнни хезмәтләр язу, татар телендә аның сүзлекләрен булдыру, җәмәгатьчелек укырлык, җәмәгатьчелеккә кызык булган барлык фәнни юнәлешләрне татар телендәге китаплар аша, татар телендә җиткерү мөмкинлекләре ачу. Әйтгәндә энциклопедиялар төзиләрме, төрле монографик хезмәтләр, дәреслекләр язу өчен журналистларга, гомумән җәмәгатьчелек кулланырга тиешле китаплар, алар инде рус телендә дә, татар телендә дә дөнья күрергә тиешләр. Безнең Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезгә дә татар телендәге төрле юнәлештәге китаплар җитәргә тиеш. Шуңа күрә фән телен, татар телен фән теле дәрәҗәсендә яшәтү ул инде югары телнең югары дәрәҗәдә яшәү мөмкинлеген күрсәтә торган шушындый бер билге дип әйтик. Элемә такталар, географик атамалар язылышындагы хаталарны төзәтү конкурсына да тукталсагыз иде. Biz инде менә әле сез телгә алып киткән конкурста аның инициаторы булып, башлангычында аның президент каршындагы, республика президенты каршындагы төзелгән комиссия, Марат Әхмәтов җитәкләгән комиссия аның башлангычында тора, республикадагы кеше хукукларын яклау юнәлешендәге безнең вәкилебез аның төп оештыручысы. Без инде модератор буларак әлеге барлык мәгълүматлар безнең институтка килә. Институт аны барлый, институт аны анализ ясый, һәм инде нәтиҗәләр чыгарганда без инде үзебезнең фикерләребезне җиткерәчәкбез. Халык контроле информацион порталга кирип, андагы тиешле таләпләрне үтәп, бөтен мәгълүматны шунда салырга кирәк. Ул халык контроле аша безнең институтка килә. Һәм инде безнең төп максат бит инде җәмәгатьчелекнең дә беренчедән инде анда җиңеп чыгарга омтылырга тиеш кеше беренче унлыкны, беренче урында иң күп мәгълүмат җибәргән, иң кызыклы шушындай мәгълүматлар топлаган кешеләргә инде бүләкләүләр дә, грамоталар белән, төрле бүләк белән бүләкләү. Икенче яклап инде без әлеге хаталарны төзәтү юлларын эзләргә тиеш. Әлеге хаталарның ни өчен хаталар китә, аның сәбәпләрен ачыкларга һәм инде җитәкчеләргә җиткерергә тиешбез. Менә шушы хаталарны алга табада булдырмас өчен. Институт мәгариф оешмалары белән нинди элемтәдә тора? Туган телдә дәреслекләр, кулланмалар әзерләүдә ничек эшлисез?
Milli мәгариф ул инде телебезне, гореф-гадәтебезне, милләтне саклауның нигезе булып тора. Шуннан да безнең менә 16нчы елда, 2016 елда без махсус бүлек төзедек. Бүгенге көндә бик мәгариф министрлыгы белән бик иң торып бик актив эшлибез. Һәм инде без соңгы еллардагы менә бу тел мәсьәләләренә барган вазгыятьтән чыгып, без яңа дәреслекләр эшләү белән шөгыльләнәбез. Ул дәреслекләр инде безнең мәктәпләргә дә барып җитте бер өлеше. Быел инде калган әйтик 5нче класстан башлап дәреслекләрне эшләп бетерү белән шөгыльләнәчәкбез. Һәм инде турыдан-туры Мәскәү министрлыгы белән дә эш бара. Әлеге дәреслекләрне федераль исемлеккә кертү мәсьәләсендә эшлибез. Кайбер милләттәшләребез тел проблемаларын бер селтәнүдә җайга салырга омтыла. Сез галим буларак ничек уйлыйсыз? Беләсезме, тел мәсьәләсе һәр тере организм кебек, телдә ул тере организм үзенчә. Әдәм баласына да, үсемлеккә дә һәр вакыт җылы кирәк, аңа дым кирәк, су кирәк, игътибар кирәк. Тел мәсьәләсе дә бер туктаусыз игътибар таләп итә торган шушындый организм. Без аны һәр вакыт телне кайгыртып торырга тиешбез. Бала туганнан башлап без аңа үзебезнең ата-аналары, әби-бабалары, туганнары аңа туган телдә сөйләшергә, туган телдә дөньяга карашны формалаштырырга тиеш. Шуңа күрә менә шушы рәвешле бара ул. Һәм инде без бер туктаусыз үзебезнең мөмкинлектән чыгып, яңа юлларын эзләп, телебезне саклауның ысулларын һәр вакыт яңартып торырга тиешбез. Менә бу 21нче елны билгеләгәнбез икән, инде президент тарафыннан игълан ителгән икән. Димәк, бу юнәлештә эшләребезнең мөһим икәнен күрсәтә торган һәм инде яңа юлларын эзләү. Аны кабул итәргә кирәк түгел, безнең татар телендә генә шушындый хәл дип. Мөстәкыйль дәүләте булган бик күп халыклар да, без инде менә элекке Советлар Союзындагы республикаларны алыйк, төрки туганнарыбызны алыйк, төрле илләрдә яшәгән. Аларның да шушындый ук алларында шушындый ук бурычлар тора. Алар да шөгыльләнә. Казакстанда, Үзбәкстанда, Кыргызстан, Азәрбайҗан буларның барсында да шушындый ук бурычлар тора алларында. Чөнки дөньядагы барлык халыкларда үзләренең туган телләрен, гореф-гадәтләрен саклауның яңа ысулларын эзлиләр. Без дә шушы рәттә үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтебезне, милләтебезне яшәүнең яңа ысулларын эзләп, бүгенге көн таләпләренә туры килерлек итеп яшәргә, эшләргә тиешбез. Ким Мөгалимович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсенең кунагы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин иде.